Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilarimiz. Tataristan 24 телеканалында турдан-тур эфирда мәдәни оғырту тапшуы. Барығызға да матур һәм уңышлы күн тілеп, сезне сәлемлейм мин, Гөлүсә Сыңғатуллина. Оның тавышында халқыбыз моңа ярылып ята. Милләтебезнең тарихы, язмышы шагылы шалган дисәк тә дөрес булыр. Татар җыры дигәч тә құлакларда нәкъ менә аның тавышы яңгырый. Бездә бүген кунакта милләтебезнең асыл кызы Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Хәерле көн, исәнме Сәйдә? Хәерле көннәр. Ничек кәефләрегез? Яхшы, Аллага шөкер, үзегез? Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Менә шулай елмаеп Сәйдә безнең студиябезгә килеп керде. Сезне күрергә без бик шатбыз. Рәхмәт килгәнегез өчен. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Инде алда әйтеп үткәнемчә, безнең тапшыруыбыз турыдан-тур эфирда бара. Димәк, хөрмәтле телевизор караучылар, сез дә безнең әңгәмәбезгә кушыла аласыз. Кунагыбызга сорауларыгыз һәм гомумән әйтер сүзләрегез булса, безгә шалтыратыгыз. Студиябезнең телефон номерларын сез хәзерге вакытта экраннарда күрәсез. Сәйдә, әңгәмәбезгә күчкәнче башта сюжет белешмә карап үтәргә тәкъдим итәм. Ул инде әлбәттә сезнең хакта һәм бай тирән иҗатыгыз турында булыр. Игътибар экранга. Сәйдә Мөхәммәтҗанова, җырчы, күп санлы халыкара Россия күләм бәйгеләр лауреаты, Казан шәһәр филармониясе солисты. Сәйдә Казан кызы, 5 яшеннән Аккалфак фольклор төркеменә йөри, мөнәҗәтләр җырларга өйрәнә. 6 яшеннән инде гастрольләргә йөри башлый. Габделфәт Сафин асылъяр концертларында катнаша. Күптән түгел яшь җырчы Әүхәдиев исемендәге Казан музыка көллиятын тәмамлаган. Бүгенгесе көндә КФУда белем ала. Голос дети проектында катнашканда Сәйдә өчен Татарстан гына түгел, бар Россия җан аткандыр. Нәкъ безнеңчә, милли су буйлапны башкарганда, һәрберебезнең күкрәгендә горурлык хисләре тулып ташыгандыр. Шуннан да шулай, Сәйдә инде ул безнең горурлыгыбыз, татар халкының асыл кызы. Менә Сәйдә үземнән чыгып торган шуны әйтә алам, менә күзәтүләремнән чыгып, соңгы вакытта сез ничектер татар халык җырларына зур игътибар бирә башладыгыз кебек. Хәтта сезнең өр-яңа альбомыгыз да дөнья күрде. Аннан соң бит әле шунысын да әйтергә кирәк, татар халык җырларын дөрес итеп башкару ул зур җаваплылык һәм осталык таләп итә. Менә бу идея сезнең үзегезнеке идеме? Бу идея безнең башыбызда гел бар иде, гел йөри иде. Һәм инде әйтеп үтәсем килә. Мин 6 яшьтән халык җырларын башкарам һәм инде гел аларга бик зур игътибар юнәлтәм. Әйе, узган елны 29 август көнне махсус республика көнендә без чыгардык су буйлап дип исемләнгән татар халык җырлары альбомын. Бу инде бәйрәм уңайыннан зур бүләк булган шулай бит. Бу миңа калса әйе. Бу идея килде безгә Искәндәр абый белән. Без бу альбомны 1 ел эчендә ясадык. Аның концепциясе шундый иде, менә татар халык җырлары асылында ничек бар, ничек башкарылырга тиеш, ноталар буенча, менә шулай итеп аны социаль челтәрләргә, халыкка җиткерү. Менә шундый максат. Шуңа күрә анда 10 җыр, 10 җыр керде һәм 10 җыр чиста баянга, төрле халыкчан коралларга, уен коралларына башкарылган җырлар. Һәм инде бик шатбыз, чөнки безнең альбом берничә көн, хәтта бер атна чартта булды. Чартта 5-нче урын алды. Урыс чартында, анда бөтен урыс җырчылар белән анда кем, хәтта Моргенштерн анда аска җибәрдек. Егор Крид һәм башкалар. Бик шатландык. Димәк, халык җырлары кешеләргә кирәк. Һәм мондый альбомнар да чыгарга кирәк күбрәк. Бу инде чыннан да сезнең тарафтан бик зур һәм солы эш булган. Менә Сәйдә тагын шуңа игътибар иттем. Сез һәр вакыт социаль челтәрләрегездә үзегезнең тирән фикерләрегез белән уртаклашырга тырышасыз. Әйе, менә шуларның берсен мин үземә дә язып алдым. Хәзер укып та үтәсем килә.
Татар халық жырларын башкарганда жырчы өчен тагын бер мөһим төшенчә ул кигән күлмәкләре вә бизәкләре. Ягъни җыр белән бергә образда туры килергә тиеш. Чөнки татар булуыбызны, сәнгатебезне җыр аша гына түгел, ә милли киемнәр, төрле матур бизәкләр аша да күрсәтү әһәмиятле. Һәм әйтергә кирәк, бу инде гади сүзләр генә түгел, сез инде моны тормышта да үтәп киләсез. Әйе, менә мин бу сүзләргә кушылам. Әйткәнемчә, альбомда 10 җыр, һәм менә шушы 10 җырга без төшердек видеоклип. Видеоклипны мин үземнең социаль челтәрләремә дә чыгардым, телевидениедә дә аны күрә аласыз. Һәм инде карасагыз видеоклипларны, анда мин менә, әйтик, 20нче гасырдагы кызлар менә ничек йөргән, нинди күлмәкләрдә, менә шулай без төшердек һәрбер татар халкы җырын, ягъни ул әлбәттә озын итәкле, фартук белән, читек белән, бу һәм инде тагын бер мөһим әйбер ул инде яулык. Менә ничек элекке яулыкны бәйли иделәр безнең әбиләребез, әниләребез, менә шулай без яулыкны бәйләдек. Һәм инде бу бик мөһим әйберләр, чөнки бу бит инде безнең мәдәниятебезнең, милләтебезнең Күрсәтешле бит. Әйе, бу атрибутлар бик мөһим, алар безнең мәдәниятебезне чыннан да күрсәтә. Һәм инде миңа калса без күбрәк үзебезнең күлмәкләребезне киеп, калфакларыбызны чыгып күрсәтергә тиешбез, шундый фикердә. Һәм бу чыннан да инде халык җырларын тагын да тулыландырып җибәрәчәк. Әлбәттә. Менә Сәйдә, сез һәр вакыт үз юлыгызга тугры калып тайпылмыйча барасыз, шулай бит? Ләкин менә миңа калса, сез экспериментлар да яратасыз кебек. Әйтик, менә күптән түгел генә әле сезнең Кытай һәм шул ук вакытта татар моңнары яңгыра шалган яңа җырыгыз дөнья күрде. Менә бу да миңа бик кызыклы адым кебек тоелды. Әйе, Кытай татар халык җыры күптән түгел генә ул әле чыкмады. Ләкин социаль челтәрләрдә без күрдек, ишеттек. Ике куплетын чыгардым, әйе. Монда ничек килеп чыкты бу җыр? Бер ай без аны әзерләдек. Без аны әзерләдек махсус Россия-Кытай форумына. 7 сентябрь көнне безнең Россия-Кытай форумы узды һәм нәкъ шушы чорага біз әзерләдек шундый җыр. Аның нинди концепциясы? Біз алдык популяр Кытай җырын, халык җырын, һәм алдык безнең танылган Галия Бану дигән халык җырын. Һәм инде тыңлап карадык берсен, тыңлап карадык икенчесен. Алар бит музыка буенча, мелодия буенча бик туры килә. Һәм без бик кызыклы концепциясе инде. Аның беренче куплеты Кытай телендә, ягъни Кытай халык җыры яңгырый, икенче куплетында Галия Бану яңгырый. Аннан соң өченче куплетта Кытай музыкасына Галия Бану сүзләре белән яңгырый, өченче куплеты, ә инде 4нче куплеты Галия Бану музыкасы белән, Кытай сүзләре белән Галия Бану яңгырый. Бик үзенчәлекле җыр булып чыккан бу. Әйе, бу җыр белән без инде күрсәтергә тырыштык, нихәтле безнең халыкларыбыз, ягъни пентатоникаларыбыз охшаш, безнең Кытай белән дә охшаш якларыбыз бик күп. Мин хәзер музыканы гына аламыймы? Һәм инде ала берсә, менә шушы җырны сез ишетә алачаксыз минем яңа альбомда. Яңа альбомның исеме Эсперанто, анда инде төрле халыклар, милли җырлар тупланачак. Анда Норвегия телендә дә, төрек, гарәп телендә дә ишетә алачаксыз ала берсә. Без инде зур түземсезлек белән көтеп калабыз, Сәйдә. Менә шушы альбомны әзерлибез. Һәм инде әлбәттә татар халык җырлары альбомын, ягъни аның икенче альбомын шулай да процесста. Шулай да әзерлектә.
Әмне гомумән алганда, халык җырларын калдырып торса, гадәттә сез җырларны ничек сайлыйсыз? Бик таләпчәндер сез миңа калса? Ну, әлбәттә, без аның мәгънәсенә карыйбыз. Мәгънәсенә, музыкасына, музыкасы миңа ашарга тиеш, чөнки миңа җырларга бит инде аны. Һәм инде монда бик күп тора киләчәктә булган чаралардан. Әйе, чөнки менә Кытай форумы узды, без әзерләдек менә шушы җырны. Әгәр дә менә тагын ниндидер чаралар булса, мәсәлән, Муса Җәлилгә багышланган, Тукайга багышланган, ягъни башка чаралар булсамы, без махсус шушы чараларга җыр эзлибез, җыр әзерлибез. Һәм менә бу көннәрдә тагын бер шатлыгыгыз бар дип беләм, Сәйдә, чөнки сезнең концертыгыз көтелә шулай, бит димәк инде иҗатның иң кайнаган чорыдыр миңа калса. Менә безнең хәбәрчебез дә әле күптән түгел генә концертыгызның репетицияләрен күреп кайтты. Әйдәгез әле хәзер бергәләп әлеге сюжетны карыйк әле. Игътибар экранга. Бик тиздән Сәйдә Мөхәммәтҗанова тамашачысы игътибарына галәм дип аталган концертын тәкъдим итәчәк. Әзерлек мизгелләрендә без дә булып кайттык. На нашей эстраде очень много сейчас исполнителей, прекрасных исполнителей. Любые стили, любые направления, все доступны, это все возможно. Но так, насколько я знаю Саиду, у нее есть уникальный талант, у нее прекрасная мелизматика, управляемая мелизматика, которую не использовать просто было бы большим грехом. Концерт ике бүлектән торачак. Сәйдә үзе вәгъдә иткәнчә, икенче өлештә ул тамашачы өчен бөтенләй башка, өр-яңа яктан ачылачак. Мы решили сделать целый альбом из татарских народных песен. Именно в стиле бұрынғы заманларда ясалган шикелле. В стиле прошлых годов, не добавляя туда электронной музыки, под баян, с народными инструментами, с народным оркестром. Мы хотели сохранить именно аутентичность народной песни и донести посредством прекрасного исполнения Саиды до зрителя. Димәк, әле моң дәрьясына чумасылар була икән, уңышлы булсын Сәйдә. Менә мин исеменә игътибар иттем, Галәм шулай бит, шундый серле исем дип әйтәсе килә. Инде Галәм дигәч ниндидер биеклеккә күңелләр тартыла, шулай бит ниндидер сихрилек күз алдына килә. Менә бу концертның тылсымы нидә булыр икән? Без инде Искәндәр Мостафинның фикерен ишеттек, хәзер артистның ишетик әле. Ни өчен Галәм дәресен генә әйткәндә, бу концертның эпиграфы бар. Эпиграфын язды Илсия Рапашигапова, ул концертның сценарист кешесе. Һәм инде эпиграф шулай яңгырый. Галәм кирләнде бу ара, моңланыйм бер туган телемдә. Тукталыр афәтләр ышанам, мәхәббәт булганда кешедә. Ничек матур. Әйе, бу инде концертның шундай спойлеры булды сезгә. Көн сайын әзерләнәбез, Аллага шөкер, әзерлек эшләре бара. Әлбәттә, шәхси концертны әзерләгәндә күпме көч түгелә, әлбәттә дулкынланасың, сабырлык та кирәк, ләкин бу концерт бик кирәк иде, чөнки тамашачыларым да социаль челтәрләрдә бик сораган иделәр. Кайчан була инде синең шәхси концертың, без килер идек. Менә алар сорагач, без әзерләргә булдык. Һәм инде бик зур рәхмәт әйтәсем килә барлык булышкан оештыручыларга, шулай ук Илсия Шагаповага, концертымның режиссеры Рәхмәт Чулпан Ринатовна Закировага, чөнки ул ризалашты режиссер буларга концертымның. Һәм инде
әтиәниемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Искәндәр абый Мостафинга, ул инде минем бөтен репертуарымны эшли, концертымның аранжировкаларын барысында ул эшли. Һәм инде Алла бирса бик матур 2 бүлектән торган концерт булачак Алла бирса. Димәк, тамашачылар рәхим итсеннәр. Сәйдә менә Искәндәр Мостафинга аерымда тукталып үтәсе килә. Ул инде чыннан да иҗат юлыгызда мөһим урын алып тора кебек. Чөнки сез һәр вакыт бергә, мин сезне инде бер дулкында дип тоям. Аннан соң менә сез социаль челтәрләрегезгә һәр вакыт аның белән берлектә видеолар кертәсез. Һәм әлеге видеолар матурлык көн сайын дигән сүзләрдән башлана. Моның инде әлбәттә сере дә бардыр. Сыры деп. Андай мындай сыр юк та инде. Искәндәр абый гел үзенең социаль челтәрләрдә чыгара. Менә булган дөньябыздагы булган матурлыкны гел эзли һәм шуны фотога төшерә. Берәр нинди табигать күренешен төшерә дә һәм яза матурлык көн сайын. Һәм инде аннан без аның белән бергә җырлый башладык. Ул миңа фортепианода уйный, мин җырлыйм. Шулай җырларны сайлыйбыз, кайсылары миңа ошый, кайсылары анарга ошый, һәм шулай итеп сайлыйбыз да һәм чыгарабыз 1 минутлык видео кыска һәм язабыз матурлык көн сайын. Миңа ул исем ошады, шуңа күрә без үзебезнең рубриканы матурлык көн сайын дип атарга булдык. Һәм аннан соң әлеге җөмлә ничектер кешеләрне матурлыкны күрә белергә өнди кебек шулай бит? Әлбәттә. Сәйдә, аннан соң сезнең белән тагын бер темага кагылып үтәсе килә. Ул да булса инде 2024 ел гаилә елы дип игълан ителде. Әлбәттә инде һәрбер әйбернең башлангычы гаиләдән тора. Менә бүген дә тапшыру кысаларында сез үзегезнең бик матур фикерләрегезне җиткердегез. Миңа калса, бу да инде тәрбия нәтиҗәседер. Менә иҗатыгызда гаиләгезнең дә роле зурдыр, шулай бит Сәйдә? Әлбәттә, монда форсаттан файдаланып әти-әниемә бик зур рәхмәт әйтәсем килә, чөнки алар кичкенәдән күреп алдылар минем сәләтемне, иҗатка булган сәләтемне, һәм инде 5 яшемнән Абдулла Алиш исемендәге Калфак дигән ансамбленә бирделәр. Анда инде минем иҗат юлым башланды, мөнәҗәтләрдән, бәйтләрдән. Һәм инде менә иҗат юлында әти-әни гел булышып торалар, гел ярдәм итеп торалар. Әнием инде ул минем һәр концерт сайын минем белән башка илләргә китсәк, башка шәһәрләргә китсәк, әнием гел минем белән. Ул минем чәчемне ясый, аннан костюмнар белән дә булыша, һәм инде мораль яктан да миңа болай җиңелрәк. Җылы сүзләре белән дәйме күңелегезне җылытып тора. Әлбәттә. Сәйдә, менә миңа калса, безне карап утыручы тамашачылар инде зарыгып сезнең җырлавыгызны көтә торганнардыр. Мөмкин булса, бәлки берәр җыр да башкарып үтерсез. Әйдәгез, менә альбомнан татар халык җыры "Аллар үсә". Бик яраттылар тамашачылар бу җырны. Әллә дәртле җыр булганга яраттылардыр. Шулайдыр. Сайрап су эчә, кызыл гөл арасыннан, иртән торып хат көтәмен сине дустым тарафыннан, иртән торып хат көтәмен сине дустым тарафыннан. Аллар үсә, гөлләр үсә, идел буе тугайда, сагынмас кешеләр булмас, сагынсаң да төзәйдә, сагынмас кешеләр булмас, сагынсаң да төзәйдә. Искиткеч тавыш, искиткеч башкару, шундый кәефләр бермә-бер күтәрелде. Миңа калса, инде безнең тамашачыларыбыз да елмаеп куйганнардыр. Бик зур рәхмәт, Сәйдә. Менә тагын шуны әйтәсе килә, сез бит инде халкыбызның күз алдында үстегез. Хәзер инде менә субханалла буйга җиткән кыз. Менә бүгенге Сәйдә нинди максатлар белән яши икән? Мин һәрбер интервью сайын әйтәм инде, минем максат бер. Минем максатлар бик күп, но төп максатым бер. Ул инде безнең мәдәниятебезне, татар халык җырларыбызны, гомумән татарларны
күбрәк кеше белсен иде. Татарстанда, Рәсәйдә генә түгел, менә башка өлкәләрдә дә күбрәк кеше безне белсен иде. Чөнки безнең мәдәниятебез ул бай, һәм инде күбрәк кешеләргә җиткерәсе килә менә шушы татар җырын. Менә бит матур кешенең максатлары да бик матур. Әфәрин Сәйдә, инде шуның белән тапшырыбыз ахырына да якынлашты. Рәхмәт менә бу тырышлыгыгыз өчен, талантыгыз өчен һәм әлбәттә инде милли җанлы булганыгыз өчен. Алга таба да зур уңышлар телибез һәм тапшырыбызда кабат шулай очрашырга насыйп булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Сезгә рәхмәт. Саубуллашабыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр бергә булыйк.